Бәйлетен исәмісіз шушы адрес бойынша. Волонтер Сөмбіл Мөхәммәтғалимова моңа кадәр мохтаҗларга азык-төлек тарату белән шөгыльләнсә, хәзер дару өләшә. Кемгә нәрсә кирәген сырхауханадан язып бирәләр. Регистратурага аурудан чакыру кирә һәм шушы көнне безнең табиб яисә фельдшер урынга чыгып ауруны урында карыйлар. Кайткач шушы эш урынына утырып рецептны яза. Бу рецепт параллель рәвештә аптеканың компьютерында күренеп бара. Һәм бу вакытны тизләтү өчен эшләнә. Волонтерга шул исемлек буенча препаратларны туплап, авыруларга илтеп бирергә генә кирәк. Курку бар инде ул. Но аңа карамастан без ярдәм итмәсә, кем ярдәм итә? Менә бүген дә кызга берничә йортка барасы, шулай көнгә әллә ничә чакрым үтелә. Хәзер бу даруларны мин ишеккә әләм һәм авыруга шалтыратам, чыгып алыгыз, мин килдем дип. И мөһиме бушлай дару алыр өчен ковидка тест нәтиҗәсенә уңай булуын көтеп утырырга кирәкми. Табиб куяла шул вероятный ковид һәм башлый ала терапияны дарулар белән. Әйтик, Валера үзендә ковидмы юкмы икәнлеген белми әле. Тест кына биргән. Табиб рецепт язган инде, симптомнары шуңа охшаган дигән. Положительно, потому что бабушки-то, конечно же, одни. Надо же всем. Главное, у кого там сын есть, дети. Һөнәре буенча хореография укытучысы булган Сафина Галимовага да эштән бушагач, авырулар кубызына биергә туры килә. Bütün пробкаларны җыеп бетерәбез инде, но кешеләргә булышасым килә. Эштән соң көненә шундый бер дистә адрес буенча йөрисе. Барысында да кочак җәеп каршы алмыйлар. Кайда ишек алды ябык, кайда шлагбаум куелган. Бездә унлап волонтер исәпләнә, көн саен эшлибез. Шимбә, якшәмбе дә тәнәфесләребез дә юк. Көнгә 25-30 адресләргә һәркайсын йөреп чыгарга кирәк. Республика буенча мондый волонтерлар 1600 ләп. Күз курка, аяк эшли. Бик куркам. Минем 2 бала бар, име? Шуңны мен Аллам сакласын берәр нәрсә. Шуңа перчатка киябез, маска киябез. Айсылу Хабибуллина да замана аширы. Гаилә белән авырыйлар. Балалар белән кайдыр чыгып йөрү җайсыз. Өйдә булган запаслар да беткән була. Алган инде, но ул безнең менә бетә. И вот шундый кирәк вакытта волонтер бар. Шәһәрдә даруханалар шат сайын булса да, авыллар өчен бу чөпчен проблема. Әнәм фельдшер Елена Бектирәкова да үз җирлегендәгеләр өчен дару юллап йөри. Мин талы бүләктән килдем. Дарулар бармы? Авылда аның кайтуын 4 күз белән көтеп торалар. Зәмзәмия апа фельдшерны бусагага ук чыгып каршы ала. Зәмзәмия апа, сәлмесез? Хәлләшегез? Кан басуым төште, башым әйләнде, 10 көн өйдә дәваландым дип сөйли Зәмзәмия апа. Район үзәк хастаханәсенә баргач, үпкәсе ялкынсынган булуы ачыклана. Андыйларга даруны бушлай бирәләр. Пневмония белән дә, диспансерный больнойларда аптекадан алып киләбез. Дарулар 3000 дару китерделәр, рәхмәт яусын, мин әле моны сатып алырмын дип тора идем. Авыл җирендә торабыз, автобуслар йөрмәй. Менә минем 11000 пенсия, мин шул хәтлек даруны сатып алалам. Менә. Каламы, саламы дарулар барысына да барып җитәчәк дип ышандыралар Таттехмет фармда. Бөтенесе дә бер тигез дәрәҗәдә дарулар белән тәэмин ителә. Складта да бу көннәрдә эш тыгыз, кайткан даруларны барлап, санап, кирәк урынга җибәрәләр. Безгә возчиклар җыеп китерәләр инде товарны. Biz аларны маркировать итеп, упаковать итеп, аптекаларга җибәрәбез. Бушлай дарулар исемлегендә 12 төрле препарат, аларны сатып алырга республика 146 миллион сум бүленгән иде. Әлеге дарулар 18000 авыруны дәваларга җитәчәк. Исемлектә 12 дару, онысы килеп җитә Татарстанга. Декабрьнең башында тагын 2 дару килеп җитә. Татарстанда хәзер авыруларга даруларны тәүлек түгел 1 сәгать эчендә китереп җиткерә алалар. Казанда җомга көнне ачылган беренче электрон үзәк шундый мөмкинлек ача. Моның өчен телефонга махсус кушымта гына урнаштырасы. Әмма рецепт буенча гына бирелә торган даруларны сезгә алайда урынга килеп үзегезгә сатып алырга туры киләчәк. Бу составында спирт булган препаратларга да кагыла. Дөрес якын киләчәктә бу мәсьәләне шишәргә ышандыралар. Бу даруларның кайберләрен атнавын көнелек көндез шәм яндырып та таба торган түгел иде. Без бу темага берничә репортаж күрсәттек. Хәзер хәл үзгәрер дип көтелә. Некоторые номенклатурные позиции у нас тоже появляется проблема. Но наличие вот такого серьезного игрока это очень позитивно отразится на спросе на лекарства нашего населения. Даруларны онлайн сатучы оешманың Россия төбәкләренә чыгуы шулай зурлап Татарстаннан башланды. Президент үзәкне ачу турында Мәскәүдә Саклык банк җитәкчелеге белән килешеп кайткан иде.
Это регион с особым отношением к населению. Беренчедән Татарстанда кешеләрне кайгыртуга зур игътибар бирелә. Икенчедән технологияләр, техник үсеш һәм җиһазландыру буенча сезнең республикага илдә тиңнәр юк. Шуңа бирегә килдек тә. Димәк, бу атнада 2 мөһим вакыйга булды. Алар дарулар кытлыгы проблемасын тамырдан үзгәртер дип көтелә. Ковид яки үпкә ялкынсыну белән авыручылар даруларны эзләп йөрми, китереп бирәләр. Тормыш өчен кирәкле башка препаратларны табып алу мөмкинлеге артты. Нәтиҗәдә дарулар буенча кайнар линиягә зарлар бермә-бер кимер дигән өмет бар. Рәмзилә Гафиятуллина, Константин Бушуев, Филиза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус аркасында кертелгән чикләүләр төрле проблемалар китереп чыгарды.